الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Барлық ғалимдеріне ықтанбар қылышы Аллах Субханаху ва Та'аляға хәмд сәлелеріміз, мақтауларымыз, шүкірлеріміз болса еді. Пейғамбарымыздың сұлбысына Peygamberlerinin tacı bulgan, күркәм әхләк үрнәге булган, безгә бәхет, сәгадәт, шатлык, сөйеніш юлын өйрәтеп калдырган, минем юлым белән барсагыз һич адашмассыз, саташмассыз, үкенмәссез дип әйтеп калдырган Пейгамберimiz Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям рух шәрифенә салават сәламнәребезне ирештерсәң иде. Сезгә ғазиз кардәшләрем, шушы нурлы җомга көнне Аллаһ Тәгаләнең йортына килеп, аңа изгелекләр, гамәл ибадәтләр белән якынаю юлын булдырырга теләгән, ниятләгән һәм шушы изгелек белән йөрәкләребезне нурландырыр икән дип җыелышканнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын иде. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бик күп гыйлемнәр бирде. Һәм кешеләрне гыйлем белән башка махлуклардан аермалы итә, һәм шул ук мизгелдә Аллаһ Тәгалә кайбер гыйлемнәрне бирмәде. Ул гыйлемнәрнең берсе турында Коръәндә булай дип әйтелә. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. Аллаһ Тәгалә әйтә, алар синнән рух хакында сорыйлар. Эй, рух, Раббыңның бар бул дигән әмреннән яратылган нәрсәләрдән. Сезгә исә гыйлемнән әз бер өлеш кенә бирелде. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә кайбер гыйлемнәрне чикләде. Кайбер гыйлемнәр алар акыл белән түгел, күңел, җан, рух белән кабул ителергә тиеш. Бүгенге көндә бик күп кешеләр шаккатырлык дәрәҗәдә төркәм психологиягә мөрәҗәгать итә башладылар. Кая карама, бөтенесенең психолог буласы килә. Берәр проблема булса, капшып акча, маллар сарыф итеп, алар тизрәк психологка чаба. Тормышта килеп туган проблемалардан чыгу юлы, сорауларга җавап излиләр. Әмма Коръәндә, хадисләрдә, безнең динебездә ул булган сорауларыбызга бушлай җавап бар, мөхтәрәм җәмәгать. Без аларны куллана гына белмибез, яки кызганыч үзебезнең динебезне белеп бетерә алмыйбыз. Һәм психология ул җан халәтен өйрәнә торган фән дип аңлатыла. Әлбәттә без алдагы аятта әйттек, Аллаһ Тәгалә җан турында бик әз мәгълүмат бирде. Моны шушы психология белән бик күп уйланып, фикерләп, бүгенге көндә психологиядә бераз үзгәреш тә күренде. Кешеләр күбрәк чит илләрдән килгән, диннән ерак булган халәтне өстен куя. Әмма психологияны түбәннән борынгыдан карасак, хәтта безнең мусульман галимнәребез Әл-Газали, Әл-Барихи, Әл-Киди зур
галимләребез алар шушы психология фәнне төзелгәндә иң беренче алар үз өлешләрен керттеләр. Bilgili галимебез Ибн Сина үзенең китапларында психосоматика турында яза. Ягъни кеше рухи яктан кирәкмәгән уй-фикерләргә бирешеп, үз-үзенә зыян китерә ала. Психосоматика тән белән җанның тыгыз бәйләнешен аңлата. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә безнең тәндә шундый агза бар. Сау сәламәт, чиста, пак хәлдә булса, тәнебез дә шулай ук сау сәламәт, куәтле, нык хәлдә булыр. Әгәр бер ул агза, зәгыйф, авырту, сырхау икән, бөтен тәнебез дә шулай ук авырту булыр дип килә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям дәвам итеп, шуннан да бу халет йөрәк мөхтәрәм җәмәгать. Күп кенә галимнәр йөрәкне йөрәк дип кенә түгел, ә җан дип әйтәләр. Җаны, рухи сау сәламәт булса, ул вакытта аның тәне дә сәламәт булыр. Әгәр дә кеше үзенең җанын кайтармаса, намазда, гыйбадәттә булмаса, Аллаһ Тәгаләнең белән түгел мөгамәләдә булмаса, ул вакытта иртәме соңмы аның тәненә дә төрле ширләр килә башлый. Кул белән тотып аларлык хәлдә булмаса да, алар бар. Бүгенге көндә бик күп таралган ширләрнең берсе ул мөхтәрәм җәмәгать депрессия. Кешенең тамагы тук, яшәргә йорты бар, эшләргә эше бар, гаиләсе, машинасы, туганнары бар. Җир йөзендә ничә кеше булсын иде дип хыялланып яткан тормышның, бу дөньяның ләззәтләре һәм рәхәтлекләре бар, сөйнеп яшә. Ләкин кеше депрессияга бирелә. Төп сәбәпләрнең берсе нәкъ шушы калбының, йөрәгенең авыру, сырхау хәлендә булу. Мәсәлән, бүгенге көндә моны шундый рәсемле бүлкәп күлмәк алыр идем дип кешеләр 3-4 сәгатьләр буе вакытын шуңа сарыф итә. Ләкин көннең 10-15 минут вакытын дагада, зикирдә, Коръән уку белән үткәрсә, ул ярты сагат аңа бер гасыр кебек тоела башлый. Хәтта кеше әйтә, миңа бер камаз күм бушатырга әйтсәләр, чабып барам. Әгәр дә шул мизгелдә 2 сагат дагада, зикирдә утыр дисәләр, ул шул кадәр авыр булып тоела. Хәтта бер камаз күм дә минем өчен, минем нәфесемә җиңелрәк кебек тоела дип әйтә. Ул дөресен әйтә. Чөнки чыннан да кешенең кияргә киеме, ашарга ризыгы, яшәргә йорты бар, ләкин җан сыхрау хәлендә ул киемнең дә, машинаның да ләззәте, шатлыгы, сөенече югала башлый. Кешенең рухи, җаны сырхау хәлендә. Шул вакытта кешеләр психологларга мөрәҗәгать итә башлый. Аллаһка шөкер, мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге көндә dinni yaxşı bilgen hәзрәтләр арасында да психологияны өйрәнеп, кешеләргә дини яктан да, фән ягыннан да ярдәм итә алган кешеләр бар. Аллаһ Тәгалә алардан да һәм барчаларыбыздан да разы булсын. Әгәр дә психолог диннән ерак булса, ул очракта алар киясенчә кешенең җанын давалау урынына адаштырырга да мөмкин. Мәсәлән, гаиләне татулаштыру, ныгыту урынына киясенчә аларның бер-берсенә каршы чыгуына сәбәпче дә булырга мөмкиннәр. Психологлар шушы белән аерылып тора. Мусульман кешесенә шундый табиб янына барысы була икән, чин белгеч, үз эшенең профессионалына мөрәҗәгать итәргә тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. Ягъни biz belgeç sayılan aşağıda şin hakiki halim bulgan, üstlerin yönelişini bilgen, tecrübeli kiliş Allah Teala yolunda bulgan, Rabbimiz bilen ilimtesini bulgan psikologla sayılaga tiyişimiz. O, özünün fənin biliu bilen hem Allah Teala yolunda buluğu bilen kişiye yerden itkende de Allah Teala'nın rahmetine, nuruna erişirge, duruşuşu, süyük hislerin bu yapışı olsaydı, muhterem cemaat, inşallah.
Во-вторых, Всевышний Аллах Рабб-аль-Изза дал много знаний. И знаниями возвысил человека над другими созданиями. Но в то же время некоторые знания Аллах скрыл от нас по своей милости. Об этом говорится в Коране. Они станут спрашивать тебя о духе, о душе. Скажи: дух от веления моего Господа, и вам дано знать об этом очень мало, говорит Всевышний. То есть Всевышний Аллах для людей, как следует из аята, в некоторых областях ограничил знания, дабы защитить нас. Также мы знаем, что некоторые направления постигаются не через научный подход, а через чувство, душу, интуицию. Например, богопознание, духовный мир. И одно из направлений, которое стало очень модным в последнее время, благодаря западному влиянию через фильмы, книги и интернет, стало увлечение психологией. Сегодня удивительным образом люди стали постигать азы психологии. Куда ни взглянь, каждый хочет стать психологом. Или же, если какая-то появляется проблема, готовы тратить любые деньги и бежать к психологам, ищут пути выхода из возникших проблем, дабы найти ответы на свои вопросы. А на самом деле, в исламе, через Коран и хадисы мы можем совершенно бесплатно найти ответы на насущные вопросы нашей с вами жизни. Только мы не знаем, как правильно пользоваться этими инструментами. И в целом плохо понимаем свою религию. Психология – это наука, которая изучает, в каком состоянии находится душа. И как было сказано, Аллах Всевышний дал крайне мало информации о душе. На сегодня те, кто много думает, размышляет о психологии, вносят некоторые изменения в ее понимании. И это люди, которые ставят выше мнение, привнесенное западными мыслителями, далекими от религиозного подхода к этому вопросу. Но если посмотреть исторически основу появления этой науки, то наши мусульманские большие ученые, такие как Аль-Газали, Аль-Бальхи, Аль-Кинди, с начала основания психологии всегда вносили свое понимание и свое видение этого вопроса через призму ислама. Известно, что ученый Ибн Сина в своих книгах пишет о психосоматике, то есть про то, что человек в своей душе ненужными мыслями, переживаниями сам себе наносит вред. То есть вот эта психосоматика объясняет тесную взаимосвязь тела и души. Об этом говорят и хадисы пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, его сунна. Посланник Аллаха сказал: несомненно, в теле человека есть такой орган, который, если здоров, то все тело здорово, а если он испорчен, то и все тело испорчено. Воистину, этот орган – сердце. И многие ученые объясняют сердце не просто физическим сердцем, а именно как душу человека. Если у нас будет здоровая душа, наше духовное состояние, значит и наше тело обретет здоровье. Но если не беспокоиться о своей душе, не поддерживать ее духовно, намазом, поклонением, не быть в тонкой настройке с Аллахом, то есть мыслями, чувствами, душой, то рано или поздно наше тело поразит болезнь. На сегодня очень распространенный вид недуга, который поражает человека, это депрессия. Казалось бы, человек сыт, есть где жить, есть работа, семья, машина, близкие родственники. Все, о чем мечтал, есть. Живи, пользуйся всеми благами и радуйся. Но нет, человек попадает в депрессию. Основная причина такого состояния, вот эта болезнь, хворь наших сердец. Например, человек говорит себе: вот я сейчас красивую рубашку возьму и тратить на шопинг по 3-4 часа, которые пролетают мгновенно, но в день уделить 10-15 минут молитве, поминанию Аллаха, чтению Корана, эти проведенные полчаса будут казаться очень долгими для него и невозможным процессом, потому как действительно у человека сейчас все есть, но из-за болезни своей души человек гонится за материальным, не может эту жажду удовлетворить. И каждая новая вещь в конечном результате перестает приносить радость, образуется пустота. Вот в это время человек начинает обращаться к психологам. Хвала Всевышнему Аллаху. Сегодня есть образованные, знающие хорошо религию хазраты, изучившие психологию. Они людям могут помочь и со стороны религии, и произвести психологическую настройку. Пусть Всевышний будет доволен ими.
Но, как правило, если психолог далек от религии, то он вместо исцеления души, наоборот, может навредить. И, к сожалению, такие примеры есть. Например, вместо того, чтобы укрепить семейные узы, соединить пару, у которой размолвка или наоборот, они могут своими советами создать ситуацию развода и еще больше настроить друг против друга. И если у мусульманина в семье складывается нездоровая атмосфера, и он сам не может справиться, и ему нужен врач, мы всегда должны обращаться к по-настоящему знающему, профессионалу своего дела, опытному, находящемуся на пути Аллаха, практикующему мусульманину-психологу. Потому как мусульманин, он в лечении будет руководствоваться каноническими принципами богобоязненности, поиска довольства Аллаха, а не критериями эгоцентричности нафса. Как опытный врач будет стараться искать исцеление дозволенными способами и методами, иншаллах. Ведь пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: поистине Аллах сотворил болезнь, Он же сотворил и лекарства. Ищите способы лечения, призывает наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Алхамдулиллахи раббил аламин. Аля инна ахсана калами ва абляга низам каламуллахи аль-малики аль-азизи аль-аллам. كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.